Актив тотар яшьләре bir Казанда кайный. Бу атнада башкалабыз 31-нче тотар яшьләре көннәрен кабул итә. Милләтебез киләчәге кем кулында? Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студиядә Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Каршыгызда тимәләр бар. Әгәр дә ниндер фикер белән килешмисез икән, кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. 31-нче ел үткәрелә. Зөлфия, менә ниндирәк максатлар тота үз алдында әлеге тотар яшьләре көннәре һәм еллар узу белән максатлар үзгәрәме? Татар яшьләре көннәренең максаты ул менә бу чит төбәкләрдә һәм Татарстанда яшәүче татарларны берләштерү һәм төрле өлкәләрдә ул тел өлкәсе, мәдәни өлкә һәм башка өлкәләрдә аларга тәҗрибә уртаклашу бер-берсе белән күрешеп, монда ниндидер проектлар булдыру һәм үз өлкәләрендә инде үз оешмаларында эшчәнлек алып баруга ниндидер мотивация бирү беренче чиратта. Һәм елдан ел ул берни кадәр үзгәрәдер инде бу ниләр, чөнки төбәкләрдәге эштә үзгәрә, анда да төрле башка төрле юнәлешләр барлыкка килә дигәннән, һәм шуңа күрә тел мәсьәләсе бәлки кискенрәк чыга, төрле шундый мәсьәләләр кискен чыга. Шуңа берни кадәр максатларда да үзгәрешләр барлыкка килә. Шунда да бик күп вакыт, әгәр дә без моны чагыштырып алсак, башка мәсәлән проектлар белән 31 ел Ләйсән. Яңа бөтенләй яңа буын тәрбияләнде дип әйтеп буламы әлеге татар яшьләре көннәрендә һәм гомумән менә бу яшьләр милли яшьләр хәрәкәтләрендә дип әйтик, регионнар белән эшләүдә менә ул башлангыч чорында булган яшьләрнең үзләренең балалары хәзер үсеп җитеп әлеге форумда инде катнаша, инде күптән бу практик кулланыладыр. Менә шуннан да әлеге татар яшьләре көннәре чит төбәкләрдә яшәүче татарларны берләштерүче урында булып торамы әле ул? Булып тора һәм буыннар үзгәреше бик ачык күренә минем өчен. Мәсәлән, мин әле кичә генә Идел яшьләр үзәгендә идем. Мин үзем 13 ел дәвамында әлеге эштә кайнадым. Әлеге үзәкне җитәкләдем. Шуңа күрә менә шушы 13 ел дәвамында гына мин ким дигәндә 3 мәртәбә буын алышынган күрдем. Ягъни яңа яшьләр килә, яңа оешмалар барлыкка килә, кайсыларыдыр киресенчә кызганыч сүнә, юкка чыгарга мөмкин. Әмма дә ләкин ул һәрвакыт менә шундый кан алышына дип торабыз инде без аны һәм хәтта быел татар яшьләре көннәре делегатлары янына килгәч тә мин моны күрдем. Чөнки безнең лагерьларда тәрбияләнгән балалар быел инде татар яшьләре көннәре делегатлары булып үсеп җиткәннәр, ягъни алар бәлиглек яшенә кергәннәр һәм мин аларны анда күрүемә чиксез шатландым. Димәк, менә шушы күп еллар дәврендә без яңа буын үстерә алганбыз һәм аларга менә шушы кыйммәтләрне сеңдерә алганбыз. Ягъни алар татар яшьләре көннәренә килеп, бүгенге көндә инде үзләре үз эшләренә менә шундый зур эшне алып, чөнки иҗтимагый хезмәт ул бик зур хезмәт һәм кызганыч ул түләнелми торган әйбер. Әмма дә ләкин безнең әле урыннарда татарлар күпләп яшәгән төбәкләрдә шөкер эшли торган, эшкә актив алынырда яшьләребез бар. Алар артык күп дип әйтә алмас идем, кызганыч. Әмма дә ләкин алар әле бар. Шулык мәсәлән 90-нчы еллар белән чагыштырганда идеологиядә башка булган бит инде, анда үзләре яшьләр ничектер инде шулык митингларга дип әйтмәсәк тә инде җыелышларга чыкканнар, анда үз фикерләрен белдергәннәр. Хәзерге яшьләр менә шундый сәяси яктан дип әйтик һәм үзләренең позицияләрен күрсәтү ягыннан алар аерыламы һәм бик җитди аерыламы? Алар пассиврак күпкә. Беренчедән монда вазгыять үзгәрүдә сәбәп, икенчедән мин инде моны хәзер ачыктан ачык әйтә алам. 90-нчы елларда бик зур күтәрелеш иде. Һәм менә шушы татар яшьләре көннәре дә ул менә шу күтәрелешнең бер билгесе. Ягъни яшьләр үзара берләшеп, аны барлыкка китергәннәр. Һәм мәсәлән шул Рим Гыйльфановлар белән аралашканда, әлеге хәрәкәтнең башында торган кешеләр белән аларның бик күп идеяләре бар. Әмма дә ләкин кайвакыт яшьләргә аларны тәкъдим иткәндә, алар ниндер кабул итү тапмый. Ягъни хәзерге менә заман яшьләре арасындагы инде шылбыр да бәлки üzülгәндер әле. Күпмедер дәрәҗәдә üzülде кызганыч һәм әйтергә кирәк, менә шушы сәяси активлык безгә җитми. Катнашучыларның үзләренә сүз бирик. Булат Алексеевский районыннан килде безгә. Менә син нинди максатларны күз алдында тотып киләсең әлеге көннәргә? Ну, иң беренче максат инде бу менә чит төбәкләрдән килгән татар яшьләренә татар телен ничектә саклап калу, практиковать итү дип әйтик инде. Һәм менә минем оештыручыларга шундый тәкъдимем бар. Шушы менә 2-3 көн эчендә минем янга бүтән чит төбәкләрдән килгән делегатлар шундый мөрәҗәгать белән килделәр. Монда да шундый кагыйдә кертсәләр иде дә, әгәр дә менә шушы бина эчендә татарча сөйләшү булсын иде. Чөнки без монда күбесенчә туган телне ишетергә, туган телдә
сүз байлыгын арттырышын килдикте инде. Һәм менә Красноярскадан килгән бер бүлмәдә торабыз без аның белән бер егет, ул хәтта минди сентябрь ахырында монда Татарстанга кайтып, бер ай яшәп китәсем килә ди. Сүз байлыгымны арттырып та инде. Вот оештырышларга шундый тәкъдимем бар иде. Инде һәм гомумән бу чаралар барсы дагы бушка гына үтмәсен иде. Татарча сөйләшү оештыручылардан торамы соң, әллә катнашчыларның үзләреннән? Катнашчыларның үзләреннән, ләкин оештыручылар шуны таләп итсә, мәҗбүри рәвештә, кагыйдә буларак кертсәләр, моны барсы дагы үтәячәкләр. Менә әйттеләр, территориядан чыкмаска. Без беребездә чыкмый. Татар телендә сөйләшәбез дип әйтәләр. Кем сөйләшми, берән инде анда җаза. Ул булган заманында, беләсезме, беренче татар яшьләре көннәрендә татарча сөйләшмәгән делегатлар, әгәр дә мәсәлән оештыру комитеты эштә икән, махсус копилка булган, һәм анда акча салдыра торган булганнар. Хәзер оештыру буламы моны? Ничек беләсез инде? Бу тәкъдим буларак. Дөресен генә әйткәндә, әлбәттә, бу безнең эчендә шундый бер теләк, ләкин шул ук вакытта без аңлыйбыз, регионнарда, барыбер төбәкләрдә бар шундый яшьләр, кемнәр гомумән татар телен белми, чөнки мәктәпләр юк, алар үсмәгән бу даирәдә, шуңа күрә белмиләр. Ләкин аларның менә шушы татар мөхитенә, татар мәдәниятенә, татар теленә тартылуы һәм монда килүе аларның битараф булмавын күрсәтә минемчә. Һәм монда без ниндидер катгый шундый ниләр куйсак, алар гомумән таләп куйсак, алар гомумән бездән кире шундый эмоциялар белән кайтып китмәсләрме? Мин монда килмим, чөнки миңа авыр, чөнки мин бер кем белән дә аралаша алмадым дип. Мәҗбүри итү киресенчә әйтәргә мөмкиндер аларны. Рөстәм, сезнең татар теле белән мөнәсәбәт ничек килеп, сез саф татар телендә генә сөйләшә алам дип әйтә аласызмы мондый көннәрдә? Мин татар телендә сөйлим. Мин мәктәптә укымадым, татар мәктәптә мин Мәскәүдә тудым. Минем тамырларым Түбән Новгородлар, бөтен предкаларым. Ну инде шулай дип уйлыйм, как раз тел турында сөйлибез, что инде как раз кеше кем килә, күбесе бит регионнарда, бит Татарстанда мәктәптә укыталар татар телене, күбесе регионнарда кая авыллар бар, авыллар кеше китә городка, урбанизация була инде, и мәктәпләр ябалар. И шулай дип уйлыйм, шул форумда как раз зур возможность кешеләргә туган телне өйрәнергә. Ул форум һәм бу көннәр белән генә шикләнеп булмый бит. Менә сез тормышта еш мөрәҗәгать итәсезме татар теленә? Әллә нәкъ менә монда җыелганда бары тик төрле регионнардан килгән милләттәшләр белән генә алышасыз? Практика бармы гомумән? Бар инде. Без кемнәр белән сөйләшәсез? Дуслар белән, кемне беләм, үмгә регионнардан, кем белән яна гына таныштым, кемне белмәдем, кем мине белде, үмгә форумларда күрде. Алар киләләр дә әйтә, Рөстәм, мин сине беләм, әйтәм, мин дә сезне күрдем каядыр, шулай инде сөйләшеп алабыз да яхшы гына. Без Мәскәүдә дә, бездә бит күп яшьләр, и Мәскәүдә дә без безнеке активистларга әйтәбез инде татар телендә сөйләргә. Ну, күбесе активистлар тоже бөтен әйбәт татар телене белмиләр. Передавать кимдә җитмәде, гаиләдә вот шулай инде. Сезнең гаиләдә менә ничек? Мин аним белән сөйләшеп торам. Үзем мин татар телене өйрәндем, ауга бер тапкыр бардым, яшь бахытында. Ауга бөтен летога баралар иде, ланнар, потому что инде родительләр эшләделәр. И әби минеке татар телен генә сөйләде. Урысча белмәде, мин килдем дә ул әйтте. Рөстәм, и шулай инде бер тапкыр бардым да, өйрәндем татар телене. Үзегез кайда эшлисез? Эшегездә кулланасызмы шулай татар телен? Мин үзем ученый кеше, преподавать итәм юридический направленияларны, төрле комиссияларда состою инде. Качан мин наукада нәктер күрәм күп татарларны, но качан аларга татар телендә сөйлисен, алар инде типа научный этика бар инде, но без үзебез беләбез шулай можем. Күстән итәргә, что без татарлар инде шулай сөйлибез, ну шулай күрсәтмәбез шулай инде. Так. Ильяс, Пензада ничек хәлләр менә бу татар телен өйрәнү буенча һәм сез дә бары тик менә мондый көннәрдә генә татар телендә аралашу белән шикләнмисезме? Бездә Пензада татар телен күбесе белән, но бар кемнәр белми. Аларга безнеке автономиядә, Татарская автономия Пензенской области да бар специальный курс. Ары йөриләр, кемнәр белми, сөйли алмыйлар. Вот алар йөри, безнеке укытучы бар. Вот ул атнасына 2 тынап укыта аларны.
Сезнең фамилиягыз да үзенчәлекле. Менә аның тарихы хакында сөйләсәгез иде, чөнки исемегез татар, ә Пазников менә каян килеп чыккан фамилия? Да, фамилия эшкәнем юк, вот үземнең авылымда гына эшкәнем бар. Үнгә интерпретациялар да бар. Позников, бар Поздняков. Алар урыс фамилиялар. Минеке фамилиям ул әлдә сугыш вакытларында, вот мен дә 1800 годах алар фамилиялар урысларныкы белән бутылышкан да, и шул вакыттан киткән шул фамилия. Руфина, сез менә күрше республикада торасыз, яшисез, шулай ук аралашу дигән күренеш ниндирәк хәлдә икән сездә татар телендә менә милләттәшләр белән? Менә дөресен генә әйткәндә, безнең районыбызда татар авыллары бар, һәм бездә сөйләшәләр. Менә мәсәлән, мин шәһәргә укырга киттем, һәм шәһәрдә минем белән татарча гомумән бер кеше дә сөйләшми. Мин инде гаиләм белән генә татарча сөйләшәм. Инде дусларым да, менә мәктәптә укыган вакытта алар ничек тә булса татарча сөйләшәләр иде. Алар да инде хәзер руслашып беттеләр. Минем белән дә русча сөйләшәләр. Ничек хәл итәргә бу мәсьәләне? Нәрсәләр эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Татарча кеше әгәр дә сөйләшмәсә, аны мәҗбүр итеп буламы? Ничектер сөйләшергә? Миңа калса, ул кешене мәҗбүр итеп булмый. Чөнки аның үзенең теләге юк икән, ул кешене татар теленә дә өйрәтеп булмаячак. Популярлаштыру методлары да күп бит. Менә бу яшьләр көннәрен алмасак та, сез үзегез дә менә татар кызы конкурсында катнашып, менә шундый чаралар ярдәмендә кешеләр тартыламы, кызыксынамы моның белән? Һәм менә сезгә дә килеп, бәлки сораучылар булдымы аның турында? Кызыксынучылар күпме? Менә бу елны мин үзем республикабызда татар кызында катнаштым. Менә шул тартылу миңа шул татар кызыннан киткәндер дип уйлыйм мин. Чөнки әлегә менә бу вакытка кадәр мин алай татар теленә бик игътибар белән карамый идем. Инде менә ул татар кызыннан соң, инде монда ярым финалга Казанга килгәннән соң, минем татар телем ничектер камилләште. Без бит инде монда шул ук татар кызында татарча гына аралашабыз. Һәм минем өчен ул бер бәхет иде. Шул татар кызлар белән гел татарча аралашу бик мөһим булгандыр. Монда менә регионнарда әлеге татар яшьләре көннәреннән соң инде эшләр башкарылачак. Бу хакта рекламадан соң. Татарстан Яңа Гасыр каналында Таяну нуктасы тапшыруы. Без бүген татар яшьләре көннәре кысаларыннан татар яшьләрен җыйдык әлеге студиягә. Шунда зур тарихлы дип әйттек, максатлар менә эшләр дип барысы да ол да гел түгел икән дә аңлашыла монда, әгәр дә без тел милләт турында сөйләшәбез икән. Менә ниндирәк мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк һәм моның өчен нәрсәләр эшләргә кирәк дип саныйсыз? Беренче чиратта, әлбәттә, регионнардагы оешмаларның үз эшчәнлекләрендә актив эшләүе өчен менә бу яшьләргә игътибар бирергә кирәк. Шуңа без аларны мотивацияләү өчен җыябыз да. Һәм аларның регионнарда тагын да эшчәнлекләрен яхшыртуларын, җыелуларын, анда хәзерге вакытта эшләр ничек бара икәнен белергә тырышып, аларда нинди проектлар бар, нинди әйберләр уза, аларда менә бу юнәлештә эшләнә. Һәм гомумән оешма бармы, ул ни дәрәҗәдә хәзер эшли. Һәм менә шушы оешмалардагы эшчәнлекне ничек тә аларда яшьләрдә ут кабызып җибәрергә. Аларның теләк тусын бу юнәлештә эшләргә һәм алар тагын да монда көч җыйсыннар иде. Менә шул юнәлештә карап хәрәкәт итәргә тырышабыз хәзерге көндә. Һәм максат, шул максат булып та тора инде. Һәм укытучылар бик күп төрле мастер-класслар уза, әлеге татар яшьләре көннәре уңайнан, әйдәгез тамашачыларга да әлеге видеозман тәкъдим итик. Киләсе елда ислам динен кабул итүгә 1100 ел тула. Менә шуңа багышлап мин берничә лекция укыдым. Аннан соң яшьләр бик кызыксына үзләренең борынгы тарихы белән, урта гасырлар тарихы белән һәм аларның теләкләрен исегә алып инде Болгар һәм Казан ханлыклары турында кыскача гына белешмә биреп киттем мин аларга. Мин бик шатланам, чөнки быел ДТМда аеруча талантлы, үзенчәлекле бик тә музыкаль яшьләр җыелган. Аларның белән эшләү миңа бар тик ләззәт китерә. Бик яхшы җырчылар бар һәм татар җырының киләчәге аларның кулларында дип уйлыйм мин. Идел яшьләре үзәгендә мин беренче тапкыр, гомумән алганда бу форум татар яшьләре көннәре беренче тапкыр, нәрсә әйтәсем килә, шәхсән миңа бу чара бик ошый һәм ул дәвам итә. Мин монда менә мастер-класслар белән актерлык осталыгы буенча 3 көн бирәм. Һәм инде менә 2 көн нәтиҗәсен алганда
балаларны күрәм, егет кызларны бик актив катнашалар, күренә, аларның күзләрендә ут яна, аларның да ничектер менә сәхнәгә чыгып үзләрен күрсәтәсе килә. Бу мине бик шатландыра һәм аларга булган бөтен тәҗрибәмне менә шушы мастер-классларда бирергә тырышам. Демәк, һәркем үз юнәлеше буенча тәҗрибә туплый ала дигән сүз булат. Менә мастер-класслардан син үзең өчен нәрсәләр алдым дип саныйсың? Ниндер яңалык ачтыңмы? Мин мастер-класска, мин журналистика буенча мастер-класска килдем. Чөнки гомумән күптән инде шушы журналистика белән кызыксынам, кызык. Чөнки үзем дә төрле менә статьяларны укырга яратам. Гомумән үз фикеремне турыдан әйтә торган кеше мин. Чөнки татар теле буенча мастер-класслар, мин үзем 9 ел буе татар теле укытучысына укыдым. Шуңа күрә татар телен мин камил рәвештә беләм дип әйтәм инде. Тарихны шулай. Шуның өчен мин журналистика мастер-классына килдем. Әйе, гомумән менә без Луиза Әмир кызы белән сөйләшеп утырдык. Кызыклы гына яңалыклар әйтте һәм гомумән ничек телевидениенең ничек дип әйтим инде, телевидение эшчәнлеге белән таныштырды. Әйе, бу бик тә кызык булды һәм безнең менә монда киләсебез килде. Нәрсә комачау дисең, менә журналист буларак хыяланам дисең, нәрсә бүгін бит мөмкинлекләр бар. Монда баядыр эшләү дә мөһим түгел. Син әгәр дә телефоның бар икән кулыңда, син шулык журналистика белән шөгыльләнә аласың һәм шулык милли журналистика белән. Менә син нәрсә туктатып тора бүген әлегә? Менә әле мин шушы мастер-класска килгәнче мин белмәгән идем. Ниндидер таләпләр бар дип белә идем. Безгә конкрет аңлатып бирделәр. Нинди таләпләр бар, ничек башлап җибәрергә, гомумән без уртаклаштык, сөйләштек һәм мин аңладым, нәрсәдән башлап китәсен һәм нинди эшләргә кирәклеген. Димәк, киләсе атнадан синең инде язмаларыңны һәм журналистик материалны көтәргә кирәктер безгә дә. Ансы ничек булып чыга? Руфина, сез нәрсәләр ачтыгыз үзегез өчен менә? Менә мин дә мастер-класс журналистика буенча килдем. Минем чыннан да шул эштәге кухнясын карыйсым килә иде. Ничек ул гомумән эшли. Менә мин үзем юристка укыйм, һәм җаным тәнем белән татар теленә тартылам. Журналистика һәм татар теле ул минем өчен ничектер яңа юнәлеш кебек. Без бит инде менә безнең авылда русча гәҗитләр генә чыга. Анда татар теленә бер бите генә аның. Шуңа мин ничек журналист булып татар телендә язуын кыенрак китерә идем үземә, күз алдыма. Шуңа менә чыннан да Булат белән килешәм. Безгә ничектер күзне ачып җибәрделәр кебек. Менә ничектер барыбер үзләренең тормышын, язмышын үзгәртә алалар микән әлеге мастер-класслар, шул ук яшьләр көннәре, башка форумнарны алып, Ильяс, син ничек уйлыйсың? Гомумән бөтенләй башка төрле, нәкъ менә бәлки милләт мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәүчеләр артмыймы әлеге көннәрдән соң? Так, журналистика может үгәртеп ебәрергә дөньяны, потому что ул яңа информация бирә СМИга, и мин дә шуның өчен бардым журналистикага. Ләкин аларга яңа белемнәр, яңа опыт, и итәргә үзем белән автономиягә, чтобы пропагандировать итәргә татарский языкны, и он унутылмасын, сохраняться ителсен, күбрәк кеше белсен ан турында да. Рөстәм, син кайсы юнәлешләрне сайладың үзең өчен? Мин сайладым тарих мастер-классны. Мин тарихны бик инде яратам, и миндә шул инде күп сорау булды. Милләт өчен сораулар булды, тюркский руны өчен сораулар бирде. Менә ул шул инде бик кызык. Аннага нәрсә икән. Яңалык ачтың барыбер тарихны белүгә дә карамастан, әйме шулай? Әйе, бик ачтым. Нәкъ менә тел ягыннан синең менә бу сөйләшү дип әйтик инде, һәм тел байлыгы артты дип әйтә аласыңмы? Әйе. Татар телендә без бит татар литератураны телдә сөйлибез инде без бит. Бездә үмгә тип татарларда һәр тип татарларда үмгәләр диалекты, наречие и обиход сүзләр нитәләр. Һәм хәзер бик актуаль чорда дип әйтик без, халык саны исәпкә алу алдыннан дәйсән, менә бу милләт дибез, яшьләрне берләштерү дибез, ул да үзенең ниндидер шундый социаль функцияләрен башкарамы? Чөнки алар бик кайталар, барыбер шул яшьтәшләре белән аралашалар, әти-әниләре белән. Хәзер менә милләтне билгеләү мәсьәләсе дә кискен тора бит әле. Менә шунда да үзенчәлекле бер максаты түгелме менә бу көннәрнең җыелулары? Әлбәттә, үзенчәлекле һәм хәтта менә программаны, быелгы программаны төзегәндә дә без әле Идел яшьләр үзәге белән һәр даим элемтәдә, шуңа күрә әлбәттә җан исәп ул барлык татарлар өчен зур сынау.
һәм без бу сынауны узарга тиеш, матур итеп узарга тиеш, без үзебезнең сон ягынан икенче милләт икенлегебезне азаймаганыбызны тагын бер кат күрсәтергә тиеш. Һәм яңа калса, татар яшьләре көннәренең менә шушы быел пандемия булуга карамастан былтыр без 30 еллыкны барыбер уздыра алдык. 1 елга да туктатылмаган менә шундый хәрәкәт, ул һәрбер төбәктә татарлар бар. Алар үз җирендә яши, алар тарихи яктан күп гасырлар дәвамында менә шушы җирләрдә яшәгәннәр дигәне тагы бер кат ассызлыклы торган факт. Һәм әйтергә кирәк, безнең бит әле хәтта башка елларда, мәсәлән, татар яшьләре көннәренә башкорт яшьләрен чакырган шушындый кызык моментлар да булды. Һәм алар бездән өйрәнеп, бездә мондый проектлар юк. Без мондыйны оештыра алмыйбыз һәм без күпмедер дәрәҗәдә менә сездән бу өлкәдә үрнәк алырга тиеш дип кайтып киткән еллары да булды хәтта. Шуңа күрә менә 30 төбәкнең кайсысыннан гына килмәсеннәр, бүгенге көндә менә киләсе җанисәп алдыннан без әлбәттә шушы егетләргә, кызларга бик зур ставка ясыйбыз русча әйткәндә. Чөнки аларның әтиәннәре бар, туганнары бар, аларның үз даирәсе бар андагы. Алар белән сөйләшүләр алып барып, аларга кемдер бәлки әле аңлап җитмәгән. Менә яшь кенә кыз әйтеп тора бит, мин татар кызы проекты аша гына менә шуңа килдем дип. Ягъни ничә ел дәврендә яшәп, Казанга менә шундый проектларга эләгеп, алар менә шушыны үз аңны үстерә ала икән. Димәк, безнең сезгә өметебез бик зур егетләр, кызлар. Һәм сез менә җанисәп вакытында чыннан да сынатмаска тиеш. Һәм нинди проблемалар хәл ителә ала икән? Булат, син ничек уйлыйсың? Менә бу яшьләр көннәрен генә алмыйбыз, гомумән менә бу җыелышларны һәм ул бит эш әлеге көннәр белән тукталмый, алга таба да дәвам итә, алга таба да элемтәләр. Менә синеңчә ниндирәк мәсьәләләр әле хәл ителәсе бар һәм ниндиләре хәл ителә алачак якын арада? Беренче шуннан башлыйк. Менә әйттеләр монда шул ук татар теле буенча теге сөйләшү буенча. Менә безнең үрнәк ике егет Пенза өлкәсеннән, Мәскәү өлкәсеннән. Алар теләгәннәр, алар татарча сөйләшә белә. Гомумән кешенең үзенең башында булай икән теләү. Ул аны ничек тә булса өйрәнә. Һәм бернинди дә шикләүләр булмый. Монда куркачаклар, алар килмәячәкләр дип, ул аклану гына. Әгәр дә кеше тели, ул өйрәнәчәк ничек тә булса. Хәзер төрле проектлар бар, шул ана теле дистанционно өйрәнеп була татар телен. Төрле шулык социаль шелтәләрдә дәген аралашып торасың икән, син телне югалтмыйсың. Һаман югалтабыз җегетләр. Менә статистика күз салсагыз, кызганыч югалтабыз. Чөнки күп кешеләр гомумән мондый проектлар турында белми һәм сез әйткән мөмкинлекләр турында нигездә Татарстан белә. Чөнки ул Татарстан җирлегендә эшләнә. Ә чит төбәкләр ул турыда белмәскә мөмкин. Чөнки беренчедән алар анда акча эшләргә китә. Алар гомер буе, мәсәлән, бар шундый егетләр, кызлар, әтиенләрнең берсе татар, берсе урыс. Һәм мәсәлән, андый гаиләдә туган яшьләр белән аралашканнан соң син чыннан да аңлыйсың, уны егетләр дә башларын ымлап торалар. Чөнки алар башка даирәдә, алар гомумән башка мөхиттә, кызганыч. Һәм әле күпмедер дәрәҗәдә нәкъ менә шул Казан һәм Татарстанга да өметләнеп утырадыр кайберләре. Менә шунда килеп эләккәннән соң алар белә башлый. Җавап бирсен әле. Менә хәзер әйтеп киттеләр, ул проектлар турында белмиләр дип. Бәлки менә шушы татар яшьләр көннәрендә ниндидер төбәкләрдә үткәреп карагадыр. Анда кайсы өлкәдә төбәкләрдә татарлар күбрәк яши, бәлки төбәкләрдә татар яшьләре көннәре бүгенге көндә Аллага шөкер узып тора. Аның өчен аңнагыз финанс мөмкинлекләр кирәк. Кызганыч, андый мөмкинлекләр бөтен җирдә дә юк. Регионнарның да ярдәме кирәк әле бу очракта. Без аларга ярдәм итәбез. Менә булганнары, мәсәлән, элек Пермь краенда, Удмуртия республикасында татар яшьләре көннәренең без региональләрен үткәреп киләдерик. Аллага шөкер. Шуңа күрә безгә аларны арттыру өстендә эшләргә кирәк бүгенге көндә. Һәм һәрбер регионның әле җитәкчелеге дә монда кызыксынган булырга тиеш. Шул ук төрле оешмаларны милли инде әгәр дә без үзәкләрне алабыз икән, әгәр дә регион яки төбәк тарафыннан, аның җитәкчелеге тарафыннан булмый икән, аяк чалу дигән мәсьәләләр дә күп бит әле алар. Һәм бәлки киләчәктә нәкъ менә ул мәсьәләләрдә хәл итә алырбыз. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә бу көннәр кысаларында булсынмы, аннан тышмы, татар яшьләрен тәрбияләүдә нәрсә таяк ноктасы булып тора? Татар яшьләрен тәрбияләүдә таяк ноктасы булып, аларның җанына менә шушы миллилекне һәм шуңа тартылуны салу булып торады дип уйлыйм. Дөрестән дә татар яшьләре бик күп һәм алар бик актив һәм киләчәктә дә әлеге студияда булган яшьләр кебек калганнар да нәкъ менә әлеге милли җанлы булып калсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.